Усман Ташлы авылы Ярмәкәй районының төпкел һәм иң матур авылдарының береһе. Эргәһенән матур Кыйдаш елгаһыга. Хаклау, Кашкалтак, бүләк урмандары төрле кейкәнлектәргә бай. Юлсыларда зифабылы кайындар, мәңге яшел шыршылар, нараттар каршы ала. Был төбәкте төяк итүселәре кылган эшләре, яшәеште алга ебәрү өчен һалган тырышлыгы, ныкышмаллыгы менән бик күптәргә үлге булып тора. Бүген тормыш проекты тарихы бай, киләсәге яқты Ярмәкәй районы Усман Ташлы авылында. Безнең яклар чишмәләргә, матур табигатькә бай. Авыл халкына кайтып шикәр сатабыз инде монда. Яшар һәм эшләр өчен бүтән булган шартларда тудырылган. Шишмә күлдәргә бай, легенда риваяттәргә ингән Каравыл тауына һыйнган авыл тарихы борынгы һәм үзенчәлекле. Авылыбыз җирләре элек-электән байлар һәм кыр еланы башкортлары җирләре булып исәпләнгән. Авылыбызга нигез салучы Усман Бердубаев. Авылыбызның барлыкка килү датасы да билгеле. Ул 1776-1778 еллар булып исәпләнә. Усман Ташлы авыл биләмесенә безнең 3 авыл керә. Усман Ташлы, Иске Шах, Аксаков авыллары. Авылыбызда безнең 495 кеше яши. Башкорт, татар, урыс, таҗик милләтле кешеләр бик тату яшиләр. Усман Бердубаев тагын Түбән Троицкадагы бакыр эретү комбинатына җир бүлеп бирүләрдә дә актив катнашкан. Соңрак бу җирләргә башкортларның күпләп күченеп килүе билгеле. Чөнки авылыбызга якын булган калын урманнар, тирән сулы елгалар, кара туфрак халыкның игътибарын җәлеп иткән. Юкка гына бит авылыбызның топонимикасында Аю бүләге, Бүре чокыры, Торна тавы дигән атамалар аталмый. 1780 еллар башына чаклы авылыбызның исеме Усман дип аталган. Инде 1785 еллардан тагын Ташлы дигән исемдә өстәлә. Чөнки Ташлы исеме өстәлүнең дә бар сәбәпләре авылыбызның тирә-ягында бик күп төзелеш ташы табыла. Авылыбызның күп кенә төзелгән объектлар, келәтләр, абзарлар, хәтта коймалар да таштан эшләнгән була. Авылыбызда саклангыч гаиләләр дә бик күп. Атап киткән берничәсен менә Батталовалар, кыз фамилиялары кияүгә чыккачында Калимуллиналар, менә ул семьяда 5 кыз тәрбияләнеп үскән, 5-се дә җырчылар. Алар барсы да яшиләр читтә түгел, үзебезнең районда, шушы үзебезнең күрше тирә авылларда, алар төрле конкурсларда катнашалар. Усман Ташлы авылында эшкә уңган, ишле бала баккан гаиләләр күп. Алһу менән Рәйлмәрдән шендәр үз хуҗалыгында күпләп мал-туар карай, кышкырт үстерә. Бул яктарда уларның кадылык һәм какланган кад осталары дип даны таралган. 2000 елларда мен үземнең личный подсобный хозяйство итәгендә эшен башладым. Башта маллар семертеп, үзләр семертеп күрдек. Соңнарында казлар сатып алып, аларны семертеп сатуга чыгардык. Беренче елны 500 булды, икенче елны 1000 каз алдык. Аларны барсында үстереп, суеп, Себерләргә хәтле барып, Уфаларда, ярмыкларда саттык. Традицияларны искә төшереп дип әйтгәндә, казларны какларга булдык без. Яңа елдан соң шулай итеп суйган казды менә шулай итеп туз белән каклайбыз да, ишен тышын 5 сүртәбез бүтән җирен. Шуннан соң аны салкынга куеп, 10 көн ишендә ул тузны үзенә ала, шуннан соң салкынча җиргә чыгарып эләбез ул казларны. Bir ай, 2 ай тирәсендә ул казлар уже каклаган дәрәҗәгә җитә. Шуннан инде бер шулай итеп үзебезнең семьяда шушы кәсепне башладык. Әлеге көнгә хәтле шушыны алып барабыз. Каклаган каз ул күчтәнешкә бик әйбәт, аны татар башкорт халкы ярата. Кая барсалар да шул каклаган казны күтәреп күчтәнеш итеп, зур күчтәнеш итеп алып баралар. Теплица тоттык, кыяр помидор үстердек. Менә бу авылга сокланып бетәрмен мен. Монда килгәч шундый матур күркәм кешеләр монда, матур өйләр, матур семьялар яшиләр. Шуңа инде үзебездә тырышабыз, менә шул теплицалар тоттык. Инде маллар белән менә бу ризыкларны хәзер җитештерәбез. Бик әйбәт кәсеп дип уйлыйм мин аны. Шуннан инде
Без үткән ел утырттык күп итеп җиләк. Шулай җиләкне үстерергә тырышабыз, балалар белән бергә. Бер һүздән максаттан булган гаиләнең күз тәртенә булдыклыгына аптырарлык. Үз хуҗалыгында авылдаштарын, район халкын тәэмин итерлек сифатлы ризыктарда итештерә. Улдарын да лайыклы итеп тәрбияләй. Дәүләт эшендә лә тырышып хезмәт итә. Казылык табылса, әйбәт булыр дип, ассортимент өчен инде без аны эшләй башладык. Аны без инде шималны сатып алабыз. Шул авылда фермерлар бар, личный пособный хозяйствода симертәләр, кулыннар, тойларны, алардан итне сатып алып, шушы итне мариновать итеп, оболочкалар тутырып, киптереп, ана шундый хәлгә җиткереп, без аны тоже үзебезнекеләргә дип әйтәм инде, шулай бит аша инде, безгә объявление бар, халыкка тәкъдим итәбез. Авылдың тагы да бер хуклангыс гаиләһе ишеген шакыйбыз. Тормыштарында тәвәккәллек ярылып яткан 5 балалы йорт иман, сәламәт рух һәм тырышлык белән хугарылган. Был күркәм өй 7 кешене тормыштың ыгы-зыгыһынан хаклап, яклап торган ышаныслы кәлгә һәм калкан. Үрнәк алып яшим әти-әниемнән иң беренче. Чөнки алар безне кичкенәдән эшкә сөюп, эш өйрәтеп үстерделәр. Баланы яратырга мин кичкенәдән балаларны бик ярата идем. Бар яклап та тормыш көтәргә, балалар тәрбияләргә уңайлы як, чөнки ул Туймазы каласында да, Октябрьский каласында да бик уңайлы, йөрергә уңайлы як. Яхшы белем бирү, яхшы тәрбия бирү шушы уңышымдыр дип уйлыйм. Чөнки өлкән улыбыз Уфа каласында Башгуда укып йөри 3нче курста, икенче улыбыз Туймазы юридик көллияттә укый 2нче курста. Алар үзләре тырышып укырга керделәр һәм әлеге вакытта яхшы гына укып йөриләр. Һәм мәктәптәге улым да әлеге вакытта 4-5ләргә укый һәм без көчебезне салабыз инде шушы аларга яхшы белем биреп, яхшы тәрбия биреп, киләчәктә тормышта үз урыннарын табаларлар дип уйлыйбыз. Балалар тәрбияләгәндә без иң беренче аларны эш сөеп үсәргә өнләргә тырышабыз. Алар эш белеп үссә, бер вакытта да югалып калмыйлар. Бергә чаңгыларда йөрибез кышын, әтиләренә ияреп, минем белән дә бергәләп чаңгыда шуабыз. Абыйлары белән кичкенәләре хоккей уйнарга ярата, чанада шуалар. Аларның медальләре дә бик күп, 1нче, 2нче, 3нче урыннар алып безне сөендерделәр. Минем өчен тормыш яме балалар, гаилә. Тотыш гаилә менән мәдәни, спорт ярыштарынан ситтә калмай Сөләймановтар. Оста куллы Фәнзил һәр башлангычта хуплап, катынына, балаларына ярдәм таяныс булып тора. Тормыш яме балаларда гаилә бөтенлегендә икәнен бу йортта һәр кем яхшы аңлай. Төрле кәсептәр белән шөгыльләнәләр. Менә әйтеп китәм, сугыштан соңгы елларда безнең Ташлы халкын атаганнарларын булган кушаматы чабаталар дип. Чөнки юка агачыннан чабата ясап, Ташлы халкы шушларны күрше авылдагы базарларга сатып, үзенә шушындай кушаматны алган. Бүгенге көнедә агач эшкәртү белән шөгыльләнүче яшьләр бик танып күп. Авылыбызда Байрак исемле авыл хуҗалыгы оешмасы, Айзат Сунагатуллин, Айрат Миниахметов, Ирек Шаяхметов, Раил Латыпов кебек крестьян ферма хуҗалыклары да бар. Агрофирма Родина Насибул Илдар җитәкчелегендә, Шават кооперативы Гүлназ Тавкиловна җитәкчелегендә эшлиләр. Алар белән бер рәттән 3 кибет бар. Балкон һәм тәрәзәләр җиһазларын җитештерү цехлары бар. Алар безнең яшьләрне, авыл кешеләрен эш урыннары белән тәэмин итәләр. Колхозларны үзгәртү башлангач, безнең авылда беренче булып фермерлар да бүленеп чыкты. Булар арасыннан мин атар идем. Менә бүгенге көнне минем мәктәптә эшләгән коллегам Шаяхметов Ирек Гайнетдин улан. Ул менә мәктәптә дә эшли, тагын үзе маллар тота, тагын умарта тота, үзенең тагын биләгән җире бар. Үсемчелек, хамалчылык белән шөгыльләнә. Алар безнең дәүләт федераль программаларында катнаша. Быел менә
Ауыл билемесін комплекслы өстіру программасында, дәулет программасына қатнашып, ауылыбыздың ортасында 2 фатирлы үй булдырдылар. Бу фатирлар ауыл жерінде малчылыкта тырышкан гаиләләргә бирелде. Авылда ябай хезмәт кешеләр яшәй. Улар бәхет эзләп ситкә китмәй. Үз төягендә ям табып тормыш көтә. Айзат Синагатуллин киң уңдырышлы яландарда иген, шәкәр сөгелдере, карабуйда сәсү эшен оештырып, үз гаиләһен дә, авылдаштарын да эшле, аксалы иткән. Жеті жүз гектар жер енді біздің өзімнің оформленный арендада. Шунан соң әзірек субарендаға да кіріға туры келе шет хозяйстволардан да 809 гектар жер шашабыз енді. Шоларның 160 гектары шекер шөгіндірі, қалғаннары ашлық, бұдай, арпа, қара бұдай. МТЗ тракторлары көбісінше, шунан 150 бар. Шунан соң гусеничный трактор бар, 90 ТГ деген аталайынды. Зерноуборочный комбайнердан Вектор, Нью-Холланд и шөгіндір комбайны Холмер. Иртә таңдан кара кискә кадәр эштән кайтып инмәй басу батырдары. Әле кызы усырга, киләһе уңышка нигез халына. Ягулык майлау материалдары, минераль ашламалар етерлек күләмдә хәстәрләнгән. Сифатлы урлыкка кытлык юк. Техникала тулыһынса әзер. Бұдайдан архат шешәбіз енді. Арпа біздің прерия, бұда неше елдар қайрат. Шекер шөгіндірінің семенасы импортный енді. Үш уақытында біздің 10 кіші ішлей. Средний шқақлары трактористларының көбірек, оларның 25. Шунан подсобный, временно ішлеген кішілерінің, оларның зарплатылары кәмірек. Яңа техникалар аларға тұрышабыз. Ескі техника білерінік оқымайыз. Шунан үйірлеріне машина алауыз енді авансировать етіп. Халық, ауыл халқы енді ашлықны уақытында алалар. Арпа, бұдай. Қайсын енді культураны тіле, шуны алалар. Усман ташлы удамандары бұрынғы кәсіптәрді заман талаптарына яраклаштырып табышала, уңыш қадана. Ауыл биләмәһендә саф тұқымлы аттар үрсетуде махсуслашкан Родина агрофирма эшләй. Работа началась не мною, началась моим отцом Марсом Насибуллин, Марс Борисовичем. В далеком 91 году он был любителем ярмарок лошадей и приобрел несколько лошадей для участия в скачках. На югах, в конзаводе, знаменитом конзаводе «Восход», знаменитых лошадей, таких как Шават, Гатерия. На этих лошадях принимал участие в Пятигорске, в Ростове. Добился большого успеха, выиграл приз президента Российской Федерации. Это самая значимая скачка в Российской Федерации. Далее лошадей этих возил при поддержке правительства республики за рубеж, в Турцию. В частности, знаменитая кобыла Гатерия заняла там 2-е призовое место. Дальше для него была цель, именно видел он развитие хозяйства, чтобы доказывать и показывать успех на лошадей, которые рождены непосредственно в республике, сломать стереотипы о том, что в наших климатических условиях невозможно вырастить лошадей. И поэтому, в частности, был знаменитый у нас жеребец по имени Нишан, который в 2002 году, если не ошибаюсь, выиграл приз, такой очень большой приз города Москвы. Вот, это лошадь, которая была непосредственно рождена и выращена в нашем хозяйстве. Предприятие аргымактары Рәсәй, Башкортстан күләмендә үткәрелгән абруйлы ярыштарда күп тапкырдар призлы урындарды яулай. Бүген агрофирмала тоқымлы 45 ат бар. Есть маточный состав в количестве 8 голов. Планируется увеличение его в 2 раза, потому что сейчас очень большой интерес идет к доморощенным жеребятам. Правительство сейчас поддерживает развитие коневодства. Выделяют на ипподроме хорошие призовые, и именно проводятся скачки для лошадей, рожденных в республике. Поэтому спрос на лошадей love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Ауыл территориясында 200 гектар жерне арендаға алып,
менә шушы шортларда колоннар тудырып, аларны тәрбияләп, безнең республика күләмендә, илебез күләмендә ат чабышлары ярышларында катнашып, призлы һәм җиңү урыннары алалар. Бу шортларда үскән колоннарга ихтыяҗ бик зур. Алар республикада гына түгел, илебездә генә дә түгел, хәтта чит илләрдән дә килеп бу колоннарны сатып алырга әзер кешеләр бар. Бүген кемдер аксаюклыкка кияләнеп яшәһә, икенчеләр иһә бар каршылыктарны иңеп, максаттарына өлгәшеп, эшеннән ям табып киләсәккә олы хыялдар корып гомер итә. Сугыш башлангач авылымнан 312 кеше илебезне фашист илбасарларыннан азат итүгә китәләр. Ләкин кызганычка кушаларның 187 кеше исән авылыбызга урап кайта алмый. Сугыштан соң авылымда бик тәне күп тирән үзгәрешләр булып ала. Менә 1946 елны авылга беренче трактор кайта. Әмма беренче тракторист Ират булмый хатын-кыз Галимова Асма апа була. Сугышка кадәр һәм сугыштан соң Кадаш елгасында бәләкәй генә гидроэлектростанция эшләгән ул авылыбызны көндезге вакытта һәм кичке бөтә берничә сәгатькә электр энергиясе белән тәэмин иткән. Әмінә Әмәш елгасында икурында булган су тегермәне һәм су пилорамасы. Безнең авылыбызда мәктәп, модель китапханәсе, үзәк мәдәният йорты, фельдшер-акушер пункты, почта һәм балалар бакчасы бар. Балалар өчен бөтен шартлар бар, яшьләр өчен бөтен шартлар бар безнең авылыбызда. Ләкин авыл халкы безнең өлкәнәя. Безнең юл өсте булуы, якында Октябрьский шәһәрләре, Туймазы шәһәрләре, Бәләбәй шәһәрләре булуы, яшьләр шунда омтыла. 4-нче ел занимация итәм. Авыл буйлап мин көненә көн саен 12 километр үтәм. 18 мең шаг була. Шуннан соң безнең авылда һәрбер урамнан 30-га менә шутлап карадык, 30-га якын кеше йөри. Шуның өлкәннәре бар, 80 яшьлекләр, 84 яшьлекләр дә йөри. Иратлар әзрәк, хатын-кызлар күп инде. Усман Ташлыла мәдәният йорты һәм китапхананың бер кыйык астында урынлашуы авыл халкы һәм белгечләр өчен кулай. Кешегә кинәнеп яшәү өчен илаһи көч, дәрт кирәк. Был яһәттән клубтың авыл тормышында әһәмияте зур. Безнең әлеге вакытта Гөлләр вокаль ансамбле уңышлы эшләп килә. Аның катнашучылары инде төрле авылыбызның төрле авыл хуҗалыгында, төрле сфераларында эшләләр, мәктәптә, библиотекада. Без инде районыбызда үткәрелгән күп кенә мероприятиеларда призлы урыннар алабыз. Аларның солистлары безнең республика конкурсларында да лауреат исемнәре алалар. Районыбыз сандугачы дибез, Айдар Шафигуллин күп кенә улы конкурсларда, дәрәҗәле конкурсларда лауреат исемнәре яулаган бар бит инде безнең авылдан чыккан. Аннан инде менә безнең кызларыбыз Октябрьский музыкаль училищесында укып йөриләр, талантлы балалар. Биюче кызларыбыз бар безнең. Халык шул хәтле эшкә шәп, җырга шәп, шул берсен-берсе яклап, ярдәм итеп, бергә тормыш итәләр. Бәләкәй генә авылдан исемдәре бөтә илгә билдәле шәхестәр сыккан. Язучы Ризуан Хамиди, фольклор белгесе Риф Мөхәммәтьянов, Галим Вакилвалиев, Рәсәй пенсия фондының Башкортстан Республика бүлексәһе итәкчесе Фуат Хантемиров авыл горурлыгы. Усман Ташлы авылының белем усагы данлы традицияларга бүген дә тугры калган. 2020 елда мәктәпкә яңа автобус бирелде. Бу инде иске сүлле һәм иске шах авылы укучыларын бирегә йөртергә мөмкинчелек бирде. Инде бу уку елында мәктәбез цифрлы белем бирү һәм үсеш ноктасы программасына эләгеп 33 ноутбук, 2 МФУ һәм шулай ук физика, химия, биология фәне буенча 3 цифрлы лаборатория кайтарылды.
Бу җиһазлар барысы да укучыларның өлгерешен һәм белем сыйфатын күтәрүгә юнәлтеләчәк. Мәктәп базасында көрәш һәм җиңел атлетика түгәрәге эшли. Укучыларыбыз бигрәк тә көрәш түгәрәгенә ихлас йөриләр. Һәм инде район ярышларында гына түгел, ә зона ярышларында да призлы урыннар яулыйлар. Усман Ташыла елдан-ел халык күңелендә телгә һөю, йолаларга ихтирам арта. Кешеләр дини йолаларда үтәй, урада тота. Авыл үз канундарына кайта. Ата-бабалар рухын яңырта. У-бу-ту, Э-б-т-с, И-би-ти-си, У-бу-ту-су. Авылдагы бүтән кешеләр дә бер йорттан бер генә булса да кешеләр, алар килсеннәр дә укырга өйрәнеп, шушыны гамәлдә куллансыннар. Минем дә, хәзрәтемнең дә максаты шундый. Мәчетебез төзи башланган, уже каркасы торганың, крышасы да бар әйбәт. Мәчетне укырлык итеп, анда намазга йөрерлек итеп төзеп битерәсе бар. Шуңарга халыкны бөтенесендә җәлеп итәргә кирәк иде инде. Монда теләүчеләр күп инде, менә төзергә дә, өмәгә дә киләләр алар. Вакытлыча булган мәчеттә булса да кешеләрне уже җыеп, укырга өйрәтеп, иманлы итеп, авылыбыз иманлы булсын. Чөнки иманлы безнең менә үземнең бабам да мулла булган, 2 мәчет булган безнең авылда, шушы бәләкәй генә авылда 2 мәчет булган элек. Хәзер менә безнең бер мәчетне төзеп бетереп ала бирсә, шундый ук иманлы булып, шундый ук уровеньга менгерергә иде инде кешеләр. Туган авыл кенди каны тамган җир дигән төшенсә, төягендә туып, тамыр ныгыткан кешеләр өчен үтәлә кадерле. Авылда матур йорттар калкып сыга. Кешеләр зауыклы итеп дөнья көтәргә тырыша. Урамдар, шишмәләр төзекләндерелә. Ел һайын сыйныфташтар, авылдаштары сорашуы, киске уендар, әрмегә озату саралары, туйдар узгарыла. Тырыш, әдәпле, тәрбияле халык яшәй Ярмәкәй районы Усман Ташлы авылында. Туган тупрак кыты, намыслы хезмәт, тамырдар тойгыһы бәрәкәтле, бәхетле итә уларны. Туган җирегезне, туган авылны, йорт җирегезне, ата-аналарыгызны яратыгыз. Бу бит ватанпәрвәрлек шуннан башлана. Эштән бер кашанда курыкмагыз, чөнки эшләгән кеше югалмый. Менә барыбыз да белеп торабыз әле бүгенгечә көнне көнбатыш илләрнең санкциясе. Буны санкцияларны без аны берничә тә сизмәячәкбез, чөнки без үзебезгә продукция җитештерәбез, безне беркем дә санкция белән куркыта алмаячак. Безнең яклар шишмәләргә, матур табигатькә бай. Авылыбызның ерак түгел авылыбыздан Ташурда дигән табигат һәйкәле дә бар. Әйтер идем яшьләргә укысыннар, белем алсыннар, чөнки укыган кеше югалмый. Тыныч тормышта яшибез. Моның өчен илебезнең бердәмлеген, халыкларның дуслыгын сакларга кирәк. Дус булайык, бердәм яшәйек.